şekleri Haddini kemik yarsıp gibrele O şekler alıp gile yapılar O kıvladılar digli havada O kıyallar eşip barası var Eydirsinle yaşlık davama Yarattın midesine Kıyaş yarattın şiirine Şihan yarattın şiirine Yarattın Şeşilerinden öven şeyler bulup ise Bu geleme eğer satsa sıyıp gitse Bu minik işin kanadında yanımda Bu minik ağırlığı solaşana Bu minik nazlar bulup nasıyla Bu minik işine Bu minik yerlere Yalı kaskara İge yar parasında bilsen iyice Ben
Кадерлі кішілер, барыңызға да Яшел Үзәндә үземнең сольный концерт белән икенче тапкыр. Аллага шөкер. Инде шу ике атнада мин белән шундый авыр хәлдә булып алган иде. Күп яшел үзәнлеләр ышанмады минем киләсемә шулай да. Килгән халыкка, булган тамашачыларга бик зур рәхмәтем җиткерәсем килә. Мин аяктым, мин терелдем. Иң мөһиме шул, киләчәк көннәрдә дә инде яткан тамашачымны сөендереп яшәргә насыйп итсен. Яшел Үзән минем өчен икенче туган районым булып инде шушылай 2 ел инде хәзер. Шуңа күрә Зеленодольскиның Яшел Үзәнен бик яратам. Рәхмәт тамашачыларга безнең белән булганыгыз өчен. Василий